Hayırlı kеш efirden qalıqlar, studiyada Miriam Avzalova бүгінгі шығарылышта. Көңілім Туқай білән сөйләші. Туған яқны Ирену музейында шул исемдәге күргәзмә ачылды. Сыйырлы тормыш, сыйлы тормыш, маллар тоту ит, сөт, май гына түгел, табыш та китерә Нуриевлар. Иминлек һәрберебездән тора. Юл хәрәкәте маневрларын кисәтү буенча Каршыяк полоса операциясе бара. Хәзер әлегә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Хәзер ашыгыш ярдәмне 103 номеры аша чакыртырга кирәк. Мөслим, Әлмәт, Зәй, Сарман районнарыннан шалтыратулар Яр-Чаллы бердәм үзәк диспетчерлык хезмәтенә юнәлтелә. Бу бердәм үзәк диспетчерлык хезмәтен эшләтеп җибәрү өчен эшләнә. Шул хакта тулырак Лилия Шәймиева репортажында. 1 апрельдән ошыгыш ярдәм чакыруның бердәм номеры гамәлгә керде. Ошыгыш медицина ярдәменә барлык чакырулар бары тик кыска телефон номеры 103 буенча гына кабул ителә. Куркырга кирәкми, симка булмаса да телефонда, акча булмаса да 103-не 112-не җыярга була. Ул барыбер шунда диспетчерский центрга эләгә. Сез диспетчер белән аралаша аласыз. 103-кә дә шалтыратып була, 112-гә шалтыратып була, 112-гә булса симкалары булмаса, акчасы булмаса да телефонда ул бара. Шалтыратулар һәр 103 һәм 112 телефон аша бара. Бузафларга соңга калмый сарга тырышабыз. Һәрбер авыруның гомере кадерле, үз вакытына барып җитәргә тырышабыз. Ярдәм итәргә тырышабыз булдырылган шәкелдә. Ошыгыш ярдәмне тәүлек буе бушлай шул исәптән счетта акча булмаганда һәм сим картасыз да чакырырга була. Әгәр сез кәрәзле телефоннан шалтыратсагыз, чакыру сезнең номер кайда теркәлгән булуга карамастан, иң якын ошыгыш ярдәм диспетчерлык үзәгенә юнәлтелә. При вызове скорой медицинской помощи необходимо быть готовым назвать полную информацию по месту своему нахождения, включая район Республики Татарстан и полный адрес, то есть свои данные и, соответственно, то, что с вами происходит, какие жалобы и ситуацию, которая у вас случилась. Поэтому, если вдруг берет трубку, так скажем, диспетчер, который вам неизвестен и так далее, не удивляйтесь, нужно информацию предоставлять по поводу состояния своего здоровья. 103 телефонна шалтыратып булмаса, 112 номерын җыярга кирәк. Кешеләр шуны аңласын иде. Элеккечә 03 телефонна шалтыратсагыз, шалтыратулар автомат рәвештә 103 номерына җибәрелә. Кеше кыйммәтле вакытны югалта дигән сүз. Иң мөһиме каушап калмаска. Кеше ашыгыч ярдәм чакыртканда дулкынланып кай вакытта кемгә ярдәм кирәген һәм нинди адрес буенча килергә икәнлеген дә әйтергә оныта. Авыруга ярдәм кирәк чакта исәп минутлар белән барганда һәр секунд кадерле. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. 21 апрельдә җирле үзидарәләр көне билгеләп үтелде. Районда 19 авыл җирлеге эшли, алар халык мәнфәгатьләрен кайгырта, авылларның йөзен үзгәртү, территорияларны төзекләндерү юнәлешендә нәтиҗәле хезмәт куя. Вәрәшбаш авыл җирлегендә соңгы елларда бу юнәлештә күп эш башкарыла. Теманы Фәридә Гайнетдинова дәвам итә. Вәрәшбаш авыл җирлеге Вәрәшбаш һәм Иске Вәрәш авылларын берләштерә. Иске Вәрәш авылына килүчеләрне озак еллар район халкына тәмле суын бүләк итүче Дуслык чишмәсе каршы ала. Узган ел авылга күрше 1 километр озынлыктагы асфальт юлда капиталь төзекләндерү эшләре башкарылган. Иске Вәрәштә бар уңайлыклары булган башлангыч мәктәп, мәдәният йорты, китапханә, фельдшер-акушерлык пункты халыкка хезмәт күрсәтә. Рамазан мәчете эшли. Бүгенге көндә инде шушы ике авылыбызда да улы хезмәт башкарабыз халык белән берлектә. Үземнең актив кызларым да бик актив, минем Аллага шөкер. Алар белән һәрбер субботниклар, бәйрәмнәр, төрле чараларда алар иң беренче алар белән берлектә башлыйбыз инде. Бер вакытта да берсеннән дә авыр сүз ишеткән юк. Бер үзең генә эшли алмыйсың, кеше белән бит инде таулар күчереп була, күп кеше белән. Вәрәшбаш авылына килүчеләрне дә саф тәмле сулы Исрафил чишмәсе каршы ала. Авыл үзе таулар һәм яшел урманлык куенына урнашкан. Авыл халкы тырыш хезмәт белән көн күрә. Җирлектә дистәгә якын гаилә күпләп терлек тота, үзе җитештергән продукция белән авылдашларын тәэмин итә. Ике авылда да сугышчан батырлык обелисклары бар. Алар да һәрвакыт яңартылып торалар. Хөкүмәтебездән кайткан акчаны шулай ук юллар, утлар, авылыбызны карап торыр өчен кулланабыз. Суларыбыз өчен тотабыз инде. Авыл халкы тырыш, үз хезмәтен белә. Зыяратларыбызны карап торабыз, чишмәләребезне карап торабыз. Һәрвакыт язын, көзен юлларны, кыш көне инде безнең трактор белән, шулай грант белән алган тракторыбыз белән юлларыбыз чистартылып, ачылып тора. Яз көннәрендә шул канау башларын, кайда проблемный җирләр бар, аларны ачып, юлларны сакларга тырышабыз инде.
Авыл җирлеге советы башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары булып 200 елдан артык Альфира Җиһангирова эшли. Ул җирлек советы бинасына килүче һәр кешене якты йөз белән каршы алып, кирәкле ярдәмне күрсәтүче белгеч. Халыкның мәнфәгатьләрен кайгырту өчен бит инде безнең җирлек. Аларның проблемаларын якыннан белгәнгә күрә һәр вакыт безгә киләләр, мөрәҗәгать итәләр, күпчелек киңәш сорап мөрәҗәгать итәләр. Күп хезмәтләр бит инде һәр компьютер аша, электрон. Шуңа күрә олы яшьтәге кешеләр инде бездә күпчелек. Алар безгә ярдәм сорап мөрәҗәгать итәләр инде. Керәбез интернетка бергәләп эшлибез киңәшләр белән. Шул налоглар буенча кешенең күп сораулары. Җирлек тормышын һәм җирлеккә бәяне беләсен килсә, авыл халкы белән аралашырга һәм очрашырга кирәк. Вәрәшбаш авыл җирлегендә кем белән сөйләшсәк тә, барысының да күңеле күтәренке, җирлегебез яши, башлыгыбыз яхшы безнең дигән хуплау сүзләрен җиткерделәр. Авыл җирендә тырышканда, иренмәгәндә, сәламәт булганда Алла бирсә эшлибез әле. Безнең инде зур рәхмәт әйтәсе килә безнең авыл җирлеге башлыгы Зөлфия Зөлфатовнага. Аның без һәр даим ярдәмен тоеп яшибез. Biz Вәрәшбаш авыл халкы бик матур җиргә урнашып, бик матур итеп яшәп ятабыз. Авыл җирлегебез эшли халык өчен бик тырышалар инде безнең матур итеп яшәү өчен. Юлларыбызны кыш көне ачып торалар инде, җәй көннәре тигезләп торалар инде. Менә шундый матур фикерләр ишетеп, авыл кешеләре белән аралашып кайттык Вәрәшбаш җирлегеннән. Авыл халкын алдап та, нәтиҗәле хезмәтең, башкарылган хезмәтең булмаса шандырып та, үз артыннан ияртеп тә булмый. Димәк, бүген җирлектә ирешелгән уңышлардан да, башкарылган эшләрдән да авыл халкы канәгать дип әйтергә тулы җирлек бар. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бу көннәрдә халкыбыз бөек Тукай рухы белән яши. Габдулла Тукайның тууына 140 ел тулу уңаеннан төрле чаралар үткәрелде. Туган телгә, мәдәниятебезгә, тарихыбызга булган мәхәббәт яңа көч белән ачыла. Милли хисләрне тагында калкурак иткән Тукай атналыгы районыбызда үзенчәлекле чара "Күңелем Тукай белән сөйләшә" исемле картиналар күргәзмәсен ачу тантанасы белән башланып китте. Тантанадан Гөлназ Җәлилова репортажы. Мөслим туган якны өйрәнү музееның тын залларына бу көннәрдә Тукай рухы иңде. Биредә якташыбыз Сәгыйдә Сираҗиева һәм аның тормыш иптәше Рият Мөхәммәтдинов иҗаты җанлана. Бу гади күргәзмә генә түгел, бу күңел белән Тукайга эндәшү, аның мирасы белән яңадан очрашу. Бу күргәзмәдә безнең кырыклап эш Рият Загретдинов Мөхәммәтдинов белән бергәләп эшләгән эшләр. Монда элекке 1998 елдан башлап 26 елга хәтләгән эшләр күрсәтелә. Гелевый ручка белән эшләнгән эшләр бар, алар ваклы-каралы графика, гелевый төсле ручкалар белән эшләнгән эшләр, акриловый краска белән кулста эшләнгән эшләр, масло белән эшләнгән эшләр дә бар. Беренче елларда килгәндә инде менә электр без монда кайтып йөрибез, сабантуйларда булган бар. Татар халкы монда нинди бер үзенчәлекле рух белән яши. Күренеп сизелеп тора. Бу районнан 6 кеше Габдулла Тукай премиясы алган. Премия ул бит ней казаныш. Күргәзмәне ачу тантанасы үзенә күрә бер рухи бәйрәмгә әверелде. Балаларның Тукай шигырьләрен ихлас итеп укуы, кунакларның җылы сүзләре барысы да бер бөтен моңга кушылды. Бәләкәй чактан ук без шушы көйләре белән, аның әкиятләре белән барыбыз да тәрбияләндек. Һәм шушы айны без инде Тукай сүзе, татар сүзе дип, без бүген менә шу күргәзмәне ачып җибәрәбез. Рәссамнар өчен бу күргәзмә туган якка кайту, күңелгә якын тамашачы белән очрашу. Тамашачы өчен үз тамырларына, милли рухка тагын бер кат кагылу мөмкинлеге. Иң беренче карагачта шул кадәр соклангыч уйлар башта туа. Тукайны, бөек Тукайны да шундый матур итеп, җылы итеп, шашлы итеп күрсәтә алганнар. Сүзсез генә сөйләшүче картиналар күңел кылларын тибрәндереп, тамашачыны уйга сала, хатирәләргә алып кайта. Тукай һаман безнең арада, сүзләрдә, моңда, рәсемнәрдә. Күргәзмә май ахырына кадәр эшли. Килегез һәм бәлки сезнең күңелдә Тукай белән сөйләшер. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
Bizning һәр көнебез юл, эшкә, мәктәпкә, кибеткә яки кунакка барабыз. Юл хәрәкәте иминлеге кагыйдәләр генә түгел, саклык, игътибар һәм башкаларны хөрмәт итү дә ул. Статистика шомлы, юл транспорт фаҗигаләре күпчелек ашыгу, игътибарсызлык аркасында була. Каршы як полосага чыгу иң куркыныч маневрларның берсе. Ул җитди юл транспорт фаҗигаләренә китерә. Әлеге төр маневрларны кисәтү максатында республикада каршы як полоса операциясе старт алды. Шул хакта алдагы сюжетта. Районның да инспекторлары Мәллә Таумак белән Котмыш арасындагы юл участогында рейд үткәрде. Оператив чара барышында узып китү тыела дигән билгегә игътибар итмичә, алдагы машинаны узып каршы як полосага чыккан 4 шофер тоткарланды. Бу каршы як полосасы операция актында без каршы полосага чыгу код гетелә торган җирләрдә күчәтүгә режимдә эшләячәкбез. Каршы полосага чыккан өчен беренче чиратта 7 мең генә штраф яки 4 айдан 6 айга хәтле машина йөртү хокукыннан мәхрүм итү каралган. Икенче тапкыр эләккәндә биргә хәтле Юл транспорт фаҗигаләре еш кына машина йөртүчеләрнең саксызлыгы аркасында килеп чыга. Кайбер очракларда шоферлар дәүләт стандартлары нигезендә урнаштырылган юл билгеләренә игътибар итмичә, каршы як хәрәкәт полосасына чыга һәм каршы як полосада хәрәкәт итүче транспорт белән бәрелешә. Юлдагы күпчелек имгәнүләр һәм кешеләрнең һәлак булуы шушы каршы полосасына күрә менә юлда булган транспорт һәлакәтләренең 70% шушы каршы полосага чыгуга бәйле. Шуңа чыкмасыннар иде. Үзләрендә куркынычына куймасыннар тормышларын. Ел башыннан каршы як полосага чыккан 8 машина йөртүчегә административ беркетмә төзелгән. Каршы як полоса профилактик чарасы ел әйләнәсе гамәлдә булачак. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Хөкүмәтебез төрлекләр санын киметмәү, авыл территорияларын үстерү, халыкны эш белән тәэмин итү максатында төрле программалар эшли. Татарстан Республикасы авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы кече фермалар төзү буенча грант тәкъдим итә. Ул авыл хуҗалыгы продукциясын җитештерү күләмен арттыру, яңа эш урыннары булдыру һәм аграр секторның тотрыклылыгын тәэмин итү максатында кабул ителде. Әлеге ярдәмнән файдаланучылар безнең районда да бар. Иске Вәрәш авылында яшәүче Гөлшат һәм Руслан Нуриевлар шуларның берсе. Мөсем районы территориясында кеше фермалар төзеп эшләүче гаиләләр байтак. Шундый гаиләләрнең берсе Иске Вәрәш авылында гомер итә. Гөлшат һәм Руслан Нуриевлар да үз гаиләләрен коргач Иске Вәрәш авылында йорт салып яши башлыйлар. Баштарак 2-3 сыер гына булса, соңрак алар кеше гаилә фермасын төзү өчен грант алуга ирешәләр. Хәзер менә өйләнгәч Иске авылга күчеп килдек. Үй салып авылда нишлисең инде? Терлекчелекне алып барабыз. Бүгінгі көндә менә 8 сауын сыерыбыз бар, симерту үгезләре бар, бузаулар үстерәбез. Үзебезнең чәчү җирләре бар. Печән чәчеп, икмәк чәчеп, малларга ризык, азык әзерлибез. Әлбәттә, терлек булгач, аның продукциясы да була. Хуҗабикә Гөлшат ханым нәкъ менә авылдашларына тәкъдим итү өчен катык, иремчек, сөт өсте кебек продукцияләрне әзерләү белән мәшгуль. Сөтне инде реализовать итәбез. Авыл халкына катык, иремчек, сөт өсте белән дә тәэмин итәбез инде. Үгезләрне иткә суеп, безнең инде даими итне сатып алучы клиентларыбыз бар инде. Шуларга сатабыз. Бүген Нуриевларның ихатасында умарталар да, пилорам да бар. Йорт хуҗасы терлекләр караудан бушаган арада алар белән дә шөгыльләнеп ала. Үз көчебез белән дә булдырганы була, тракторларны алдык инде. Дәүләт ярдәм итте. Бик зур рәхмәт. Менә сыерларны дәүләт ярдәме белән алдык. Гөлшат һәм Руслан Нуриевлар бүген терлекчелек юнәлешендә эш башлауларына бер дә үкенмиләр. Иренмәгән, теләге булган кешегә авыл җирендә бик матур итеп яшәргә дә, эшләргә дә була диләр алар. Эшләгән кешегә эш карышмый дип бит инде. Шуңа күрә авыл җирендә тырышканда, иренмәгәндә, сәламәт булганда Алла бирсә эшлибез әле, яшибез. Сәламәтлек кирәк. Гөлшат һәм Руслан Нуриевлар гаиләсеннән без бик сөенеп кайттык. Җирлегебездә шундый тырыш, яңалыкка омтылып яшәүче яшь гаиләләр булганда, авылларыбыз яшәр һәм матур эшләре дә дәвамлы булыр. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Татмедиа акционерлы җәмгыяте вакытлы матбугатка язылучылар арасында ярты еллык сайын бүләкләр уйната. Бүләк уйнату язылган өчен 100 мең сум телевизор һәм башка бүләкләр исеме астында уза. Быел әлеге акциядә 700-гә якын абунәче катнашкан. Төп бүләк 100 мең сум акчага Балтач районыннан Тәскирә Кашапова лаек булды. Бүләк итүчеләр исемлегендә мөслимлеләр дә бар. Шунсы сөендерә.
Акция шортлары негізінде Татмедианың ким дегенде 2 басмасына, бір газета һәм бір журналға язылырга кирәк. Вәрәш Башавылында яшәүче Миләүшә Хәсәнова дистәгә якын газета журналлар алдыра. Укуга мәхәббәт аңа әтисеннән күчкән. Әтине күп укыйдыр. Ул китапларны, аның китапханәдә укымаган китаплары калмагандыр инде. Нык күп укыйдыр. Һәр вакыт инде өем газета журналга язылдылар инде алар. Элек бит инде теге Азат хатын, алар һәр вакыт киләдер. Ялкын журналына безгә яздырмыйча калмыйлар. Анары Фирдәүс абый бит инде минем күп укый, күп белә. Ул инде безгә килгәчтендә минем язылган журналларны кочак-кочак алып укып, берәр сәгать кыймшамыйча укып утыра инде. Миләүшә ханым Мөслим гимназиясендә эшли, укучыларына да вакытлы матбугатка, укуга мәхәббәт тәрбияли. Газета журналларга мәкаләләр дә яза һәм конкурсларда да катнаша. Гадәттәгечә инде иң беренче авыллары, мәгариф журналы калдырганым юк инде, гаилә һәм мәктәп журналы, балалар өчен көмеш кыңгырау, балаларның язмалары чыгып тора инде. Сабан туй журналына, Салават күпере журналы, кичкенә бәләкәй племянницам дип әйтим инде бар. Шул килгәчтен шуның белән утырабыз инде. Шуларга язылам. Мөслим авылында яшәүче Марина Бадрдинова Татмедиадан автомобиль өчен тузан суырткыч чытты. Беренче тапкыр бүләгә туымды ул сөенеп. Марина Ранасовна авыл утларының даими абунәчесе. Сөембикә һәм Казан утлары журналларына ул альтернатив подписканы сайлаган. Син язылдың һәм менә синең йортка, синең игә махсус кайта. Ул инде почта яшиген ачып карыйсың, һәм газет килмәде микән. Икенчедән ул кыштыр-кыштыр килүе менән ничектер һәм аның исе бар бит инде. Китап укыганда да шулай. Менә бу журналлары да менә Казан утлары Сөембикә журналында хәзер язылып, шулай итеп кич вакыт булганда кәнәфигә утырып, или диванга утырып, таршырны кушып, рәхәтләнеп, ял итү минутлары дип кабул итәм мин үзем өчен менә шуларны карау. Мөслим авылыннан Роза Маракина да авыл утлары газетасының даими абунәчесе, хезмәттәшләренә дә атна саен газета алып кайтып бирә ул. Бүләкне исә Туганайлар газетасына язылып уткан. Алу газетаны уку, ул бит менә краска исе бит менә ул сукатлы күңелгә ята. Ул синең янәшәдә һәм ул хисләр, фикерләр ул синең дә команда башында яшәяле, команда шуның белән илһамланып йөргән кебек тоела инде менә. Шуңа күрә мин бары тик газетларны, журналларны басма рәвештә яратам. Китапларда шуңа күрә яратам. Аблай интернеттан, телефоннан бик китап укуяганда түгел инде мин үзем. Укырга яратучылар басма версияга тугры булып кала һәм һәр вакыт күпләп газета журналлар алдыра. Тиздән 2026 елның 2нче ярты еллыгы өчен вакытлы матбугатка язылу башлана. Сезгә дә газета журналларга язылып, бәхетегезне сынап карарга чакырабыз. Римма Авзалова, Динар Нурдинов, Мөслим телевидениесе. Теманы дәвам итәбез. 23 апрельдә бөтен дөнья китап һәм авторлык хокуклары көне билгеләп үтелә. Әлеге датаны китапханәчеләр, язучылар, журналистлар, китап кибете һәм нәшрият хезмәткәрләренең, шулай ук китап сөючеләрнең уртак бәйрәме дияргә мөмкин. Китапханәләр бүген ничек эшли? Китап укучылар киме-миме? Алар нинди мәгълүмат эзләп килә? Журналистлар әлеге сорауларга ачыклык кертте. Бөтен дөнья китаплар һәм авторлык хокуклары көне безнең тормышыбызда китапларның әһәмиятен ассызыклау һәм барлык китап авторларына хөрмәт күрсәтү максатыннан билгеләп үтелә. Моннан тыш әлеге бәйрәмне гамәлгә куючылар кешеләрне, бигрәк тә яшьләрне китап укуга тарту максаты да куелган. Мөслим авылында урнашкан район китапханәсе хезмәткәрләре әлеге максатны тормышка ашыруда армый-талмый хезмәт куя. Китап эшкәртү һәм туплау бүлегенә узган ел 8555 дәнә китап һәм газет журнал кайтты. Безнең инде күпчелек китаплар милли китапханәсеннән, Рухият, Татар китап нәшриятыннан һәм грантларга кайта инде китаплар бүгенге көндә. Күпчелек инде татар әдәбияты, Мәскәүдән кайткан грант китаплары инде гомумән русча инде. Китаплар кешеләр өчен белем алу чыганагы гына түгел, рухи һәм әхлакый кыйммәтләр белән танышу мөмкинлеге дә. Алар безнең матурлыкны һәм иҗатны аңларга өйрәтәләр. Китаплар аркылы һәр мәдәниятнең үзе турында замандашларына гына түгел, киләчәк буыннарга да сөйләү мөмкинлеге бар. Безнең заманда инде интернет заманасы булса да инде безнең үзәк китапханәдә елда китап укучыларыбызның артуы сөендерә. Безнең өлкән буын инде ул укый һәм укыячак китапларны, менә яңа укучыларыбыз арасында инде яшь буынның булуы да тагын да шатлыклырак. Монда безнең бик күп чаралар үтә, күп кенә проектлар эшләп килә. Яшьләребез дә, өлкәннәребез дә бергә
әлеге үзәк китапханәдә җыелып вакыт уздырырга бик яраталар. Муса Җәлилнең 120 елы уңаеннан китап сораучылар күп булды. Мәктәп укучылары инде. Аннары Габдулла Тукайга багышланган 140 еллык нигә бит инде уңаеннан тоже китап сорап киләләр. 11 класслар, 9 класслар классикларга киләләр, классик китаплар сорыйлар. Яшьләр күбрәк психологиягә да басым ясыйлар. Газета журналларыбызда күп кайта. Алар безнең яшьләр өчен, өлкәннәр өчен дә аерым газетлар бар. Мөслимдә китап укучылар шактый зур. Китапханәдә якынча 4000 абонент теркәлгән. Шуларның 2100-дән артыгын балалар тәшкил итә. Район балалар китапханәсенең фонды да бай. Анда 23 меңгә якын китап саклана. Балаларны без бәләкәйдән үк китапханәгә кызыксындыру белән маугабыз дип әйтсәм була инде. Без балалар бакчалары белән бик күп киң кырлы эш алып барабыз. Аларны экскурсияларга чакырабыз, төрле кызыклы чараларга чакырабыз. Монда гына безнең библиотека базасында гына түгел, әле барып та төрле китап күргәзмәләре оештырабыз. Һәм әлбәттә инде без мәктәпләр белән бик тыгыз элемтәдә эшлибез. Бөтен дөнья китап көне китапхана хезмәткәрләренә рәхмәт сүзләре әйтү, аларның тырыш хезмәтен бәяләү өчен менә дигән мөмкинлек. Нәкъ менә алар китапның кыйммәтен саклап, аны киләчәк буыннарга җиткерүче иң мөһим кешеләрнең берсе булып кала. Китапхана ишекләре һәммә кешегә ачык. Зур мөмкинлекләр тудырылган белем үзәгенең бусагасын атлап кергә иренмәгенә. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Районыбызда үрнәк булып, матур яшәүче гаиләләр бихисап алтын туйларын үткәреп, бер-берсенә булган мәхәббәт хисләрен югалтмыйча яшәүче матур гаиләләргә сокланмый мөмкин түгел. Вәрәшбаш авылында яшәүче Гөлдания һәм Ирсал Кирамовлар шундый парларның берсе. 1975 елның ак карлы январ аенда Вәрәшбаш авылына яшь кенә бер кыз килеп төшә. Аны ал кибет менә сатуш итеп җибәрәләр. Булачак тормыш иптәше Ирсал белән дә нәкъ менә кибет таныштыраларны. Магазинга инде ревизия сарга Кирамов Ирсалны алып кересез диделәр инде Мөслимнән килгәннәр белән. Һәм инде без аны эзләп табып ревизия сарга алып кердек. Һәм безнең шуннан танышып китүебез магазин гаепле булып калды инде. Менә бит. Шулай иттереп без инде кавышып, туйлар ясап, бик матур итеп яшәдек. Яшәгән дәвребездә Алланың биргәненә шөкер. Ирсал абыйны Гөлдания апаның сабырлыгы һәм тыйнаклыгы гашык итә. Ә Гөлдания апаны Ирсалның төгәл, оста куллы, егетләрчә аз сүз булуы җәлеп итә. Шырашып йөргәннән соң 2 яшьрәк кызыл туйларын үткәрә. Тоткан бер сүзләдем инде шул гына. Ниткән дә алдым. Ирсал абый гомере буе колхозда электрик булып хезмәт куя. Әмма хезмәт елларында механик та, бригадир да, хисапчы да һәм тагын әллә ничә төрле хезмәт башкарырга туры килә. Бүген инде чәчләренә шалкынса да, һаман да аз сүзле, егетләрчә төзәле Ирсал абый. Аның характеры бик тыныч иде. Ул күтәрелеп инде хатын-кызның төрле вакыты була, күтәрелеп аның миңа теге күңел калырлык итеп сүз әйткәне булмады бер вакытта да. Беребезне-беребез хөрмәт итеп яшибез. Алланың бергәненә шөкер инде. Гөлдания һәм Ирсал Кирамовлар 4 ул һәм бер кызга гомер бүләк итәләр. Бүген инде 11 нык һәм анышыкларын сөеп, булганына шөкер итеп яшиләр. Балалары да үзләре кебек матур гаиләләр корып, ил көнгә файдалы хезмәт итәләр. Мин инде үзем терлекчелектә эшләдем. Шул 5 баланы үстердек, өйләр салдык, малларны күп итеп асрадык инде. Шушылай иттереп, бергә-бергә аралашып, балалар белән инде ул фермада эшләгән кешенең балалары инде барсыдан да эш белән эшләп үстеләр инде. Нинди генә эшкә барып тотынса да балалар, Аллага шөкер, кулларыннан бар эштә килә. Гөлдания һәм Ирсал Кирамовларның гаилә коруларына 51 ел тулган инде. Алар бүген дә үзләренең яшь авылдашларына төпле киңәшләрен бирәләр, йортларына кергән һәр кешегә җылылык өләшәләр. Бу гаиләгә килгәндә ул теге эшкә кергәндә инде кемгә барачак итәргә белмисең бит инде. Минем менә эшләгәнгә 5 ел була. Ул ничектер 1 ел эчендә үткән кебек гомер сыман сизәм инде мин. Иң беренче шушы гаиләдәге Бары абый белән танышып китеп дигәндәй өмәләрдән инде ул эштән күренә бит инде кешенең һәрбер вакытта эшкә чыкканда шулай танышып, аларның ярдәмен тоеп дип әйтимме, шулай эшләп киттек. Гомереңнең алтын күзләренә аяк басканда да, янәшәңдә сине яратучы гомерлек тиңяры булу зур бәхетләрнең берседер мөгаен. Гөлдания һәм Ирсал Кирамовлар да бүген нәкъ менә шундый бәхетле картыкта гомер кичерәләр. Бәхет тулы гаилә кесәсен кадерләп саклыйлар алар. Фәридә Гантинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Бүгенге шулар, мин Римма Абзалова сезнең белән сау булашам, исән-имин буласыз.